Исәнмесез, турдан тура эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Балык Бестәсе районындағы юлда коточкыч авария. В республиканскую клиническую больницу с массового дорожно-транспортного происшествия на трассе Казань-Оренбург было доставлено 8 человек. Юл хәрәкәт турында тулырак Илдар Сафиуллин. Бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләренең икенче уеннары Азербайҗан яки Беларусь республикасында узарга мөмкин. Интересная на самом деле площадка. Надо будет подумать обязательно над программой, над количеством видов спорта. Россия спорт мәмләкәте форумының икенче көне турында Илгиз Шәкүров. ЮНЕСКО исемлегенә керерме? Документларны тәрҗемә итәргә кирәк. Обсерватория биналары капиталь ремонт көтә. Тулырак Алия Хәйретдинова. Татарша диктант 2021. Татар халкын, татар милләтен берләштерә торган бик матур вакыйга. Татар телендәге диктантны кайда һәм ничек язырга мөмкин? Бу хакта Рания Абдрахманова. Бүген Татарстанда булган коточкыч авариядан соң тикшерү комитеты җинаять эше кузгатты. Иртәнге 10-да Балык Бестәсе районында җиңел машина белән микроавтобус берләшкән. Автобусның Казаннан Зәйгә барышы була. Салоны пассажирлар белән тулы. Җиңел машина йөртүче каршы як полосага чыга һәм автобус каршына килеп керә. Ул юл читенә авып каплана. Җиңел машинаны йөртүче табиблар килгәнче үк һәлак булган. Автобустагы 11 кеше Казанга хастаханәләргә озатыла. Аларны вакытында китереп җиткерү өчен вертолет чакырталар. Әлеге куркыныч кадрларына юл хәрәкәте булган урыннан узучылар төшергән. Берләшкән минутлар бу. Машиналарның детальләре төрле якка чәчрәгән. Нинди марка икәнен дә аңлап булмый. Фаҗига Балык Бестәсе районында Казан-Оренбург трассасының 71-нче чакрымында килеп чыга. Иң беренче бурынга Росгвардия хезмәткәрләре туктый. Увидели 3 машины на проезжей части. Без узып барганда юл читендә машиналар күрдек. Эшнең нидә икәнен аңлагач, андагы кешеләрне коткарырга иминлек эшләренә керештек. Җиңел машина йөртүче каршы як полосага чыга һәм Казаннан Зәйгә баручы микроавтобус белән бәрелешә. Җиңел автомобильне йөртүче шунда ук һәлак була. Автобустагы 11 кеше шул исәптән бер бала тән җәрәхәтләре алган. Фаҗига урынына бер юлы 5 районнан ашырыш ярдәм машиналары җибәрелә. Бүген 10:15 минутта Honda машинасын йөртүче юл кагыйдәсен бузып каршы якка чыга һәм Ford автобусы белән бәрелешә. Юл хәрәкәтендә зыян күрүчеләрнең берсен көндезге сәгать 12-дә вертолет белән Республика клиник хастаханәсенә алып киләләр. Ә инде калган зыян күрүчеләрне шушында ашыгыч ярдәм машиналары китерә. Балык Бестәсе районындагы авариядан РКБга 8 кешене алып килгәннәр. 5 мужчин и 3 женщины. 5 ир-ат һәм 3 хатын-кыз китерелде. Хәзерге вакытта аларның хәле уртача дип бәяләнә. Тулысынча медицина тикшерүе уздылар. Кемнеңдер баш сөягенә зыян килгән, миләре селкенгән, кул-аяклар, кабыргалары имгәнгән. 11 яшьлек малайны ДРКБга китергәннәр. Әнисен РКБга салалар. Бала нейрохирургия бүлегендә ята. Баланың башына зыян килү сәбәпле компьютер томографиясына җибәрдек. Хәзерге вакытта баланың сәламәтлегенә берни янамый. Республиканың тикшерү һәм хукук саклау органнары бу юл хәрәкәтенең сәбәпләрен тикшерә башлады. Җинаять эше кузгатылган. По данному факту следственный орган. Саксызлык аркасында кеше үлеменә китерү һәм хезмәт күрсәтүдә иминлек таләпләрен үтәмәү маддәсе буенча җинаять эше кузгатылды. Тикшерү дәвам итә. Бу аяныч хәл бөтен республиканы тетрәтте. ЮХИДИ хезмәткәрләре юлда йөргәндә кагыйдәләрне үтәргә һәм бик игътибарлы булырга өндәй. Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүген Россиянең тикшерү комитеты башлыгы Александр Бастрыкин юл хәрәкәтенең сәбәпләрен ачыклауны үз контроленә алды. Шулай ук ул тикшерү комитетының Татарстандагы идарәсе җитәкчесе Валерий Липскийга җинаять эше буенча яңалыкларны җиткереп торырга кушкан. Көннең башка яңалыкларына күчәбез. Казанда Россия спорт мәмләкәте халыкара форумы дәвам итә. Бүген аның икенче һәм вакыйгаларга иң бай көне иде. Казан Экспо күргәзмәләр залында спорт йолдызлары мастер-класс бирде, ә спорт өлкәсендә эшләүче җитәкчеләр бу тармакны үстерү мәсьәләләре турында сөйләште. Бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләренең икенче уеннары кайда узачак? Татарстан форумда нинди яңа проект тәкъдим итте? Форум барышын көне буе Илгиз Шәкүров күзәтте. Форумның икенче көне иртәнге 7-дә үк Казан су буенда башланып китте. 200 кеше коеп яуган яңгыр астында 2 чакрымга йөгерде. Россиянең дә, Татарстанның да спорт министрлары шушында иде.
больше 200 человек, которые вышли в непогоду. Монда егерге шыққан 200 кеше сәлемет тәнде, сәлемет ақыл барлығын испатлады. Олар барсы да диярлек җитәкчеләр, оларга карыйлар, үрнәк алалар. Соңра катнашучылар форумның төп мәйданчыгы Казан Экспога күчте. Иң төп мәсьәлә бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләренең физик тәрбия өлкәсендәге хезмәттәшлеге. Әйтик, Казанның бәйсез дәүләтләр бердәмлеге уеннарын кабул итү тәҗрибәсе. Путь был тернист, сложен. Уеннарны оештыру вакытында күп кыенлыклар белән очраштык, ләкин бүген инде алар төгәлләнүгә таба бара. Безнең 11 кырылмада спортның 16 төре буенча спортчылар ярыша. Мондый уеннарны үзебездә кабул итү безнең өчен зур дәрәҗә. 8 илдән килгән вәкилләр түгәрәк өстәл артында хезмәттәшлекне үстерү, допинг белән көрәшү мәсьәләләре турында сөйләшә. Үзбәкстанның спорт министры берничә тәкъдим белән чыкты. Очень важным является также развитие. Бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләренең киләсе уеннарда без параспортында өстәргә тәкъдим итәбез. Шулай ук спортчыларны җинес буенча тигез итеп бөлү, милли спорт уеннарына да игътибарны арттыруны мөһим дип саныйбыз. Спорт өлкәсендә кадрлар булдыру һәм сыйфатлы белем бирү аерым игътибарга лаек. Спортта медицинаның да өлеше зур булуын онытмаска кирәк. Безгә шулай ук физик тәрбияне фән буларак та өйрәнү зарур. Түгәрәк өстәл катнашучылары киләсе елда сәламәтлек марафонын уздырачак. Бүген шулай ук бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләренең икенче уеннары узарга мөмкин булган ил билгеле булды. Әзербайҗан белән Беларусь кабул итәргә теләк белдерә. Спорт форумы әлбәттә спорттан башка узмый. Казан Экспода бүген аерым игътибар спорт залына 10 000 квадрат метр мәйданда футбол һәм баскетболдан алып спортның заманча төрләренә кадәр шөгыльләнергә мөмкин. Шушында ук спорт йолдызларын, олимпия чемпионнарын очратырга була, ничек спорт мастеры булырга, тормышта үз юлыңны ничек табарга, сорауларга Алексей Ягудин, Татьяна Татьмянина һәм Евгений Ловчев кебек спортчылар җавап бирә. Затронул вопрос. Бүгенге очрашуда мине тормышыгыздагы иң җаваплы мизгел нинди булды дигән сорау уйланырга мәҗбүр итте. Балаларга җавап бирмәдем, әмма сезгә әйтәм. Бу балаң тугач, аңа таба беренче адым ясау. Иң җаваплы мизгелдер ул. Татарстан бүген форумда республиканың мәктәп волейбол лигасы проектын тәкъдим итте. Бездә барлыкка килгән проект хәзер Россия төбәкләренә чыга. Аны тагын 10 шәһәрдә уздырырга җыеналар. Инде киләчәктә бөтен Россиядә мәктәпләрдә, бөек уку йортларында яшьләребез волейбол белән шөгыльләнеп, бу активны, патриотизмларын, спорт белән сәламәтлеген ныгыту мәсьәләләрен алда күз алдында тотып, ул менә шулай тирәнгә җәелер дип ышаныбыз бик зур. Форумда Мой спорт дип аталган цифрлы кушымтаны тәкъдим иттеләр. Ул спорт мәктәпләрендә укучылар өчен. Мы создаем одну экосистему. Кушымтада баланың спорттагы уңышлары белән танышырга, устазлары турында мәгълүмат белергә, спортчыларны бер-берсе белән чагыштырып карарга мөмкин. Проектка илнең 51 төбәге кушылган инде. Алар арасында Татарстан да бар. Россия спорт мәмләкәте форумы иртәгә төгәлләнәчәк. Илгиз Шәкүров, Ленар Хуҗа Әхмәтов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Россиядә инклюзив белем бирү буенча үзенчәлекле программа барлыкка киләчәк. Россия спорт мәмләкәте форумында илнең махсус олимпиадасы белән Владимир Потанин Хайрия фонды арасында шундый килешү төзелде. Алар акыл үсешендә үзенчәлеге булган кешеләрне тәрбияли карый алучы 2000 белгеч әзерләячәк. Яңа программа буенча физик тәрбия укытучылары, балалар тренерлары һәм социаль мөгаллимнәр белемен арттырыр дип планлаштырыла. Аларны Идел буе дәүләт физик тәрбия университетында укытырга җыеналар. Шулай ук 15 төбәктә 80 махсус мәктәп барлыкка киләчәк. Аларда акыл үсешендә тайпылышлары булган балалар гадәти балалар белән бергә күнекмәләр уза һәм ярышларда катнаша алачак. Бүген Рөстәм Миңнеханов Үзбәкстан вице-премьеры, туризм һәм спорт министры Азиз Әбдехакимов белән очрашты. Президент хезмәттәшлекне үстерүгә күрсәткән игътибар өчен рәхмәт белдерде. Узган ел Татарстан белән Үзбәкстан арасында товар әйләнеше 156 миллионны тәшкил иткән. Бу елның беренче ярты еллыгында үзара сәүдә күләме 85 миллионнан артып китә. Безнең республикада 4000-гә якын үзбәк студенты белем ала. Киләчәктә Үзбәкстанда Казан федераль университетының филиалын ачарга планлаштыралар. Бүген Рөстәм Миңнеханов Хакасия башлыгы Валентин Коновалов белән дә очрашты. Татарстан Хакасия белән 2016 елда имзаланган килешү нигезендә хезмәттәшлек итә. Безнең республикадан КАМАЗга запас частьләр, дизель ягулыгы, бензин, дарулар озатылса, Татарстанга күмер, иттән ясалган ярым фабрикатлар, юу матдәләре кертелә. Рөстәм Миңнеханов сәүдәне арттыру бурычын куйды. Уңайлы шәһәр мөхите булдыру, туризм өлкәсендә хезмәттәшлек итә башларга мөмкин без. Бүген Рөстәм Миңнеханов Омск өлкәсе губернаторы Александр Бурков белән төбәгара килешүне гамәлгә ашыру буенча 2021-2023 елларга чаралар планын имзаладылар. Омск өлкәсе Татарстаннан йөк автомобильләре, махсус техника һәм автобуслар, химия продукциясе, ягулык һәм мазут, пыяла, дарулар, азык-төлек сатып ала. Татарстанга шиннар, бензин, мотор майлары, синтетик каучуклар сата. Рөстәм Миңнеханов Омск өлкәсендә яшәүче татарларга ярдәм күрсәткәне өчен губернаторга рәхмәт белдерде һәм Тасырның 100 еллыгы уңаеннан медаль тапшырды.
Казан янындагы Энгельгард обсерваториясын ЮНЕСКО исемлегенә кертү буенча эш дәвам итә. Якын арада документларны Парижга җибәрәчәкләр, комплексның биналарына ремонт ясалачак. Бүген Яшелүзән районында алда торган зур эшләргә багышланган киңәшмә узды. Ул Яңарыш фондының башкарма директоры Татьяна Ларионова җитәкчелегендә үтте. Бу эш Минтимер Шәймиев тәкъдиме белән башланып киткән иде. Тулырак Алия Хәйретдинова репортажы. Бүгенге көндә без 3 том әзерләдек. Ул шулай форма буенча беренче ЮНЕСКО исемлегенә дәгъва кылу өчен 3 том документ әзерләгәннәр. Монда кирәкле номинацияны тасвирлау, обсерваториянең фото һәм сызымнары, объектның планнары. Хәзер алар инглиз теленә тәрҗемә ителә. Ул томлар әзерләнде. Хәзер Минтимер Шәрипович подписи белән хат әзерләнә. Комиссия, шул ЮНЕСКО комиссиясы Российской Федерации һәм Парижга җибәрергә тиеш. Уникальное здание 1901 года. Здесь располагаются уникальные телескопы. Бормалы тимердән ясалган йортлар, 19 гасыр телескоплары, акбур белән агартылган диварлар, агач тәрәзәләр. Алар 120 ел элек обсерватория ачылгандагы кебек сакланган. И вот на это грандиозное событие был приглашен весь казанский бомонд. Моңарчы ишек тәрәзәләрне буяп торганнар. Хәзер капиталь ремонт кирәк. Бу ЮНЕСКО исемлегенә керергә кирәк булганнан гына түгел. Обсерваториягә ел сайын 40 мең кеше килә. Все приходит. Бар нәрсә искерә, төзекләндерү таләп итә башлый. Мондагы биналарга бигрәк тә тышкы ремонт кирәк. Акчага килгәндә КФУ үзе генә бу эшне башкарып чыга алмый, безгә финанс ярдәм таләп ителә. Бу да обсерваториянең уникаль объекты. Монда 2 бөек астроном Василий Энгельгард һәм Дмитрий Дубяга җирләнгән. Бу бинада төзекләндерүне таләп итә. Мы же должны понимать даже, кто будет выполнять эти работы. Бүген махсус киңәшмәдә обсерваторияны ЮНЕСКО белгечләренә күрсәтергә әзерлек турында сөйләштеләр. Киләсе елның июнендә ЮНЕСКОның 45-нче сессиясе Казанда узачак. Кунаклар обсерваториягә дә киләчәк. Я не сомневаюсь нисколько. Бу эшне башкарып чыгачагыбызда шигем юк. Төрле тармак җитәкчеләре җиң сызганып кереште. Әлбәттә, Яшелүзән районы хакимияте алдында да бурычлар күп. Без дигәнчә килеп чыкса, Яшелүзән территориясендә 2 бөтендөнья мәдәни мирасы объекты булачак. Татьяна Ларионова 30 сентябрьгә кадәр документлар ЮНЕСКОга җибәрелергә тиеш, 10 октябрьгә кадәр төзекләндерү эшләре буенча смета әзерләргә кушты. Обсерваториядә көндәлек эш дәвам итә. Алия Хәйретдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанлылар ишеп ешырак огылана башлаган ни өчен белгечләрнең кайберләре моны сыйфатсыз соракы, икенчеләре чама белмәү белән аңлата. Бу хактагы язманы Реальное время интернет газетасынан укыгыз. Тагын бер Татарстан министры Мәскәүгә китә. Бүген Дамир Фәттахов Россиянең яшьләр эшләре буенча федераль агентлык җитәкчесе урынбасары итеп билгеләнде. Бу иракны премьер Михаил Мишустин имзалаган. Дамир Фәттаховка 42 яшь, ул Казанда туып үсә. Белеме буенча юрист, 2011 елда Мәскәүнең Сколково идарә мәктәбен тәмамлаган. Татарстанның яшьләр министры вазифасына билгеләнгәнче Киров районы башлыгы Казан башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары вазифасында эшләде. Бөтен дөнья татарча яза. Иртәгә Татарстан һәм Башкортстанда татарча диктант акциясе башланып китәчәк. Башка еллардан аермалы буларак быел аны 3 көн дәвамында уздыралар. Унысыннан 12 сентябрьгә кадәр. Татарстан белән Башкортстан өчен бер текст, Россия төбәкләрендә яшәүче татарларга икенче, чит илләрдә яшәүче милләттәшләребез өчен өченче төрле текст әзерләнгән. Диктант узасы мәйданнарда әзерлек бара инде. Милләттәшләребезне берләштерә торган вакыйгадан читтә калмыйм дисәң нишләргә? Рания Абдрахманова хәбәр итәр. Biz Җомга көнне буласы акциягә менә бланклар әзерләдек. Барлыгы 200 бланк әзерләргә җыенабыз диләр Казанның Галимҗан Ибраһимов исемендәге 17-нче гимназиясендә. Биредә татарча диктантны инде 3нче ел рәттән язачаклар. Узган ел, мәсәлән, безнең 170-кә якын кеше шушы диктантны язды. Бу диктантны язуда катнашалар. Иң беренче безнең гимназия укучылары, аларның әти-әниләре. Гимназиядә кайсы сыйныф бүлмәләрендә диктант язасылары билгеле инде. Һәр класска, кайсы кабинетларда укытучылар, укучылар утырачак, укучылар нинди шартларда язачак, булар турында аңлатыш алып барылды. Ата-аналарга чакырулар җибәрелде. Диктантны Казанның үзәк китапханәсендә дә язачаклар. Акцияны биредә ел сайын уздыралар. Былтыр 50ләп кеше катнашкан, бу юлы тагын да күбрәк көтәләр. Безгә төрле категория укучылар килә. Өлкән буыннарда, балаларда, һәм инде урта буында. Алар барысы да бик теләп киләләр. Чөнки һәр кешенең үз теле үзенә бик кадерле һәм бик якын бит. Татарча диктант бөтен дөнья белем бирү акциясе өчен бүгенгә 1000нән артык мәйдан әзерләнгән. Теркәлүчеләр һаман да дәвам итә. Алар дөньяның 27 иле һәм Россиянең 67 төбәгеннән.
Аның теркәлмәүчеләре дә бар бит инде, күпмедер мәктәп, авыл библиотекалары, мәдәният үзәкләре алар утырады яза. Алар инде яртысы безгә һаман матур оештырылды, рәхмәт, белемне тикшердек. Без оценкасын үзебез куябыз инде, ярыймы без сезнең сайтыгыз аша маташып тормыйбыз дип. Узган еллардан аермалы буларак быел диктантны 3 көн язырга мөмкин. Шулай ук кәрәзле телефоннан яки клавиатура ярдәмендә язу мөмкинлеге каралган. Татарстан, Россия төбәкләрендә чит илдәге милләттәшләребезнең кайда яшәвенә карап, һәрберсенә төрле текстлар әзерләнгән. Әсәрләрне ТНВ Татарстан һәм ТНВ Планета каналларыннан да укыячаклар. Мен чит илләрдә, чит төбәкләрдә яшәүче үзебезнең милләттәшләребезгә татар текстын әйтеп тордым. Әлбәттә, монда текст бераз җиңелрәк. Һәм инде мин беренче яздырган вакытта иҗекләп диярлек әйтеп яздырган булсам, минем максатым икеле куйдырыр өчен түгел, ә бишле алдырыр өчен иде инде. Монсында чит төбәкләрдә минем бик күп дусларым, танышларым яши. Шуңа күрә алар татарча бик камил беләләр, әйбәт беләләр. Миңа әйтеп тору җиңел булды. Һәм бу шунсы белән дә аерылып тора, бу бит онлайн. Монда күзгә күз карашы юк, ә менә экран аша аларга карап сөйлибез. 6 ел элек беренче диктантта 200 кеше катнашкан булган. Былтыр булсан 375 меңгә җитә. Быел исә бөтен дөньяда яшәүче милләттәшләребезне җыеп, катнашучылар санын 1 миллионга җиткерергә җыеналар. Татарча диктант акциясенең Казандагы төп мәйданчыгы Федераль университетның филология һәм мәдәният ара багланышлар институты. 10 сентябрь көнне иртәдән үк биредә татар язмачылыгына багышланган күргәзмә белән танышырга мөмкин. Ә сәгать 11дә филология фәннәре докторы Гөлшат Галиуллина барлык катнашучылар өчен диктант текстын укыячак. ТНВда иртәгә беренче текстны филология фәннәре докторы Фуат Галимуллин укый. Трансляция көндезге 11дә башлана. Диктант язу өчен махсус теркәлү кирәкми. Аны идәгенә язган очракта текстны тикшерү өчен фотосын җибәрергә дә була. Барлык өстәмә мәгълүмат diktant.tatar сайтында. Рания Абдрахманова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Свердловск өлкәсендә татар теленнән диктант барлык татар авылларындагы этномәдәни компонентлы мәктәпләрдә үтәчәк. Шулай ук Михайловск, Березовский, Серов шәһәрләрендә язалар. Екатеринбургта татарча диктантны уздыру урыны итеп Каюм Насыйри исемендәге татар мәдәни һәм белем бирү үзәген сайлаганнар. Ул узган ел гына ачылды. Оештыручылар әйтүенчә, былтыр өлкәдә диктантны пандемия булу сәбәпле 500 кеше генә язган. Быел күбрәк буласына үмитләнәләр. Менә бүгенге көндә инде безнең бу залда 30 кешегә урын әзерләнгән. Әгәр дә аннан да кешеләр артып китсә инде килүчеләр, теләүчеләр бик күп булып китсә, безнең икенче этажда да урыннар әзерләнгән. Мәктәпләргә инде пандемия чорында әтияниләр һәм башка кешеләр кертелми. Алар инде китапханәләрдә, клублар биналарында язачаклар. Менә шулай быел оештырылачак. Казакстан татарлары татарча диктант акциясеннән бер вакытта да читтә калмый. Быел санитар нормаларны үтәп, аз кеше җыеп, диктант офлайн һәм онлайн форматта да язылачак. Казакстан башкаласында акцияне оештыруга таң татар-башкорт этномәдәни үзәге белгечләре җаваплы. Аларның сүзләренә караганда, әлеге акция якын һәм ерак чит илләрдә яшәүче кешеләргә татар әдипләренең әсәрләре белән танышырга этәргеч бирә. Бу аеруча яшьләрне туган телне өйрәнүгә һәм татарча аралашуга өнди. Татарча диктант — это образовательная акция для всех желающих. Ул теләге булган һәркем кушыла ала торган мәгариф акциясе. Туган тел белән кызыксындырудан тыш, кеше үзенең грамматик һәм орфографик хаталарын белә алачак. Моңа өстәп әдәби сөйләм теле белән танышып, аны чарлау мөмкинлеге дә ул татарча диктант. Мәскәүдә яшәүче бер төркем татар әти-әниләре балаларының туган теленә татар телен өйрәнү мөмкинлеге булмавын әйтеп, Татарстан президентына мөрәҗәгать юллаган иде. Рөстәм Миңнеханов бөтен дөнья татар конгрессына бу мәсьәләнең асылын өйрәнергә кушкан. Бу хакта бүген Казан Кремлендә хәбәр иттеләр. Узган уку елында илнең 28 төбәгендәге 1000нән артык белем йортында балалар татар телен туган тел буларак сайлаган. Күп кенә төбәкләргә махсус әдәбият һәм уку әсбаплары алырга Татарстан ярдәм итә. Бүген Казанда Татмедиа басмаларына язылучыларга бүләкләр тапшырдылар. 12 җиңүче ачыкланган. Алар татар телендә газета, журналлар алдыра. Әтнә, Әгерҗе, Орча, Саба районнарыннан килгәннәр, бер бүләкне Краснодар краена алып киттеләр. Укучылар үтүк, смартфон, телевизорлы булды. Актаныш районыннан язылучы Энҗе Салихованың хәзер скутеры бар. Үзе башкалага килә алмаган бүләген туганнарына тапшырдылар. Исегезгә төшерәбез, Татмедиа үз язылучылары арасында ярты ел сайын шундый бүләк уйната. Онығыма Сабантуй, Салават көпірі, Ялқын журналларына даими язылып тұрам. И район газетін бір қошында қалдырғаным ек, район газетін язылам. Газеті журналларын яздырабыз енді ел сайын. Қатнашуым бірінші мәртебе шулай туры келді. Өттік, рахмет. Біздің тіліміз, милләтіміздің келешегі тулысы білән матбуатның келешегіне бәйлі. Шуңа күрә бик зур рахмет. Шушы конкурста қатнашасыз, газет журналлары языласыз. Біздің үшін бұл зур ғұрурлық.
Без сезнең өчен эшлибез. Бүген Халыкара мөселман киносы фестивале барышында Мөхәммәд Мәхдиев повесте буенча без 41 ел балалары фильмыннан кадрлар күрсәттеләр аны. Арча районының Гөбөрчәк авылында һәм Яшел Үзән районында төшерделәр. Повестә педагогика училищесы студентларының сугыш елларындагы тормышы сүрәтләнә. Фильмны яңа елга кадәр тамашачыларга тулысынча күрсәтергә җыеналар. Әлегә беренче кадрларны хәбәрчебез Руслан Хысындинов күреп кайтты. Аның каравы, кулын чишаптылары катарсис булды үзләренә. Катарсис аңгыра. Залда нәкъ 1941 елда туган өлкәннәр алар повестен сәхнәләштерүләрен зарыгып көткән. Тик әле тамашачыларга нибары 1 минутлык өзек кенә күрсәтелә. Әлегә фильмны монтажлау процессы бара. Кызганыч бик иртә китеп барды ул бу дөньядан. Ләкин аның әсәрләре аның гомерен дәвам итәчәк. Менә шушы кинематографиядә аның шушы кирип баруы аның әле бик зур әйбер дип уйлыйм. Бүген әлеге фильм белән кызыксынып килүчеләрнең сорауларына җавап бирделәр. Кичәне Айгөл Бариева алып бара. Ул үзе дә әлеге фильмда төшкән Латвиядән кайткан музыка укытучысы ролен башкара. Труппа, операторлар яшьләр иделәр. Һәм аларның бөтенләй икенче караш, һәм алар белән төшү миңа икеләтә кызык иде. Чөнки алар бөтенләй икенче төрле күрәләр. Без бит инде хәзер артта калып барабыз. Хәзер бит инде без яңа гасырда, һәм яшьләрдә аларның инде барысы да яңа күзлекчә, яңа караш һәм менә бик кызыклы процесс иде. Фильмны Замхарир суыкларда да Сижей көнендә дә төшерәләр. Повестның авторы Мөхәммәд Мәхдиев Гөбәрчәктә туган, яшәгән 12 чакрым ераклыктагы училищега җәяү барып белем алган. Кинокадрларда да Арча педагогия училищесы студентларының язмышы чагыла. Аларның бала-чага яшьлеге һәммәсе кырыс сугыш еллары белән үрелеп бара. Бик җиңел төшерелде, гомумән алганда идеядан башлап төшерү процессына кадәр Аллаһ Тәгалә ярдәм итте дип әйтергә була. Фильмның тулы вариантын тамашачыларга яңа елга кадәр күрсәтергә җыеналар. Руслан Хысындинов, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Казанның Синтез командасы быел сезонны башкалардан иртәрәк ача 12 һәм 13 сентябрьдә ватерполчылар беренче уенын уздыра. Алар Мәскәү спорт департаментының Олимпия үзәгендә Россия чемпионатының 5-нче турын үткәргә исәпли. Уеннар көндезге беренче яртыда һәм кичке 8дә башлана. Онлайн трансляция алып барылачак. Уеннарны махсус салгарак күчерәләр, чөнки сентябрь ахырында Синтезның чемпионнар лигасында катнашасы бар. Тугыз ил спортның 16 төрі 1139 спортчы Казанда бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләре уеннарының 8-нче көне бара. Бүген спортчылар бадминтон, дзюдо, өстәл теннисы, ядрәле, стендлы ату, бию спорты, футзал һәм нәфис гимнастика төрләре буенча үз осталыкларын күрсәтте. Көрәш сарае 3 татами, 9 ил. Һәрберсеннән дзюдо ярышларында 2 спортчы катнаша. Россия җыелмасы тулы составта. Валерий Яндовицкий 100 килограммнан артык авырлык категориясендә чыгыш ясый. Обычно первый круг соревнований мне всегда тяжело дается. Ярышларның беренче әйләнәсе минем өчен һәрвакыт авырдан уза. Беренче көрәштә гадәттә татами белән танышасың, көндәшеңне бәялисең. Ә миңа Үзбәкстаннан 101 спортчы эләкте. Көрәш катлаулы булды. Бүген дзюдо буенча шәхси беренчелек оештырылды. Анда 23 яшькә кадәр спортчылар катнаша. Нормально. Супер. Көрәш әйбәт барды, шады, ярым финалны уздым. Аллага шөкер, финалга чыктым. Они, с одной стороны, дают популяризацию. Әлеге уеннар бер яктан бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләрен үзара якынайта, димәк сәяси әһәмияте дә бар. Шулай ук юниорларга карьераларын башлау өчен өстәмә бер мөмкинлек. Ә монда нәфис гимнастика буенча ярышлар бара. Уеннар вакытында Казанның гимнастика үзәгенә 44 спортчы җыела. Алар бәйсез дәүләтләр бердәмлегенең 8 илен тәкъдим итә. Кызлар шәхси программада да чыгыш ясый, төркемле күнекмәләрдә дә. Бүген мисал өчен кыршаулар белән һәм туп белән чыгыш ясадылар, ә иртәгә исә шухмарлар һәм тасмалар белән чыгыш ясау көтелә. Дәлия, София һәм Вероника Молдова җыелмасыннан кызларга 13, 14, 15 яшь. Нәфис гимнастика белән кечкенәдән шөгыльләнәләр. Я занимаюсь 5 лет. 5 яшьтән бирле шөгыльләнәм. Бу минем өчен шундый икенче зур ярыш. Үземне яхшы яктан гына күрсәтәсем килә. Что-то не получилось. Бүгенге чыгышымда казанышлар да, кимчелекләр дә булды. Алга таба да тырышачакмын. Бу кызлар өчен БДБ илләр уеннары җитди адым.
Для меня эти соревнования очень серьезные. Халыкара турнирда беренче тапкыр катнашуым, шуңа барысында бик югары дәрәҗәдә эшләргә тырышырмын. Я считаю, что это большое счастье для детей выступать на этих соревнованиях. Минемчә, балалар өчен мондый ярышларда катнашу зур бәхет. Пандемиядан соң беренче тапкыр җанатарларны керттеләр. Трибуналарның кыш биреп торганы сизелә. Кызлар рәхәтләнеп чыгыш ясый дип уйлыйм. Нәфис гимнастика буенча финал чыгышлары иртәгәгә планлаштырыла. Шулай ук 10 сентябрь көнне дзюдо, карате, өстәл теннисы, ядрәле атыш һәм бию спорты буенча да җиңүчеләр билгеле булачак. Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләребез матур үтсен, сау сәламәт булыйк. Я активный пользователь социальных сетей. В Инстаграме пишет какая-то пациентка. А вы помните, вы мне аппендицит делали? Вы помните, вы мне такую-то операцию сделали? Каждый врач помнит каждого своего пациента. Каждый пациент запоминающийся. Когда я уже сам решил и стал врачом, мне всегда хотелось менять медицину к лучшему. Татарстанда 9-нчы ел сайын уздырыла торган Ачык Республика телевизион эшләүче эшләрне «Наше время, безнең заман» иҗат фестиваленә старт бирелде. Катнашу шартларын bzzm.ru сайтында белә аласыз. В РРТ Автомаркет есть автомобиль для каждого. Выгода до 150 тысяч рублей. Подробнее 216-0003 и на Чуйкова 54Б. Если вы носите очки, это реклама для вас. Весь сентябрь в салонах Корт Оптика. Очки для зрения на заказ по пакету «Эконом» всего 990 рублей. Семейная ипотека. Всего 0,55% на квартиры в Казани. А так Барс-дом. Только до конца сентября. Звоните. Платить за газ – это быстро и удобно, легко и надежно. И каждый может выбрать свой способ оплаты. Воспользоваться порталом госуслуг Республики Татарстан. Не дожидаясь получения по почте, сформировать квитанцию в личном кабинете на сайте ООО «Газпром-Трансгаз Казань» и оплатить ее. В личном кабинете или мобильном приложении вашего банка через почтовое отделение или платежный терминал. Qadrli do'stlar, 15 sentyabrdan 20 sentyabrga qadar Karim Tinchurin ismidagi 10-chi Xalqaro zamon milliy dramaturgiya teatr festivali o'tashak. Eng qiziqli ham o'ng'irsiz spektakllarni qarab qolirga oshig'ingiz. Пластическая и эстетическая хирургия здоровья семьи. Все виды пластических операций. Ведущие хирурги. Современное оборудование, индивидуальный подход. Казань, 204 2 700. Мы разогнали выгоды на максимум. В автоцентре РРТ на Чуйкова автомобили Nissan с выгодой до 250 тысяч рублей. Звоните 212 30 10. Исәнмесез эфирда һава торышы чыгарылышым. Җөмһүриятебездә циклон йогынтысында көзгә хас булган һава торышы урнашты. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Балуазна кайда болытлы яңгыр явачак 12 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада явым-төшемнәр температура 14 градус. Төньяктан Актаныш, Агырҗы, Менделеевскида аязучан болытлы һава урыны белән яңгыр 13 градус җылы. Төньяк көнбатыштан Парша Кукмара Балтачта яңгырлы 12 градус җылы. Көньяк көнбатышта Булгарбай Чүпрәлдә сүрән көн, явым-төшемнәр 13 градус җылы. Чистая Нурлатмамады Ширмешәндә шулай ук яңгыр явачак 14 градус җылы. Төнлә республикабызда 9-12 градус. Сезнең өчен бер мәгълүмат. Доктор Оз федераль шелтәренең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операциянең кирәге калмый.
Арка урта, димәк доктор Оста дәвалауны башларга вакыт җитте. Скальпель һәм дарулар урынына өр-яңа технологияләр. Хәрәкәтне яхшырту, авыртуны басар өчен шартлар тудыра. Хәтта бу сер дә эзсез югала. Доктор Ост умыртка баганасын дәвалау буенча яхшы клиника. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, яңгыр явачак, көндез 12-14 градус җылым. Җил көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 750 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача адымлылыгы 82%, җирнең магнит кыры тыныч. Һава торыш турында әлегә менә шулар иде, безнең каналда калыгыз.